Bugün яңа көн, яңа тамашачы һәм яңа тапшыру. Уңышлар сиңа, коллега. Сиңа да уңышлар. Аллага тапшырдык. Хайырлы сәгатьтә. Киттек. Һәм бүгенге студиябыз кунагы автор башкаручы Кукмара кызы Алия Мөбәрәкова. Алия, хуш килдең. Сәмсез. Алия, сәхнәгә тәүге адымнарын ясаучы артистларны яшь җырчылар дип атыйлар. Менә яшь җырчы дип әйтүе бик рәхәт инде ул күңелгә. Рәхмәт. Яшь булып каласы килә бит, шулай бит. Мин энергияне иҗаттан алам. Бу тормышта һәр вакытта миңа ярдәм итүче шундый юл. Кайда гына торсам да, нинди генә телләр белсәм дә, мин татар баласы, татар кызы.